Бәйрәм белән 1 сентябрь бәйрәме белән котлыйм. Бигрәк тә инде балаларны каникуллар узып китте, җәй узып китте. Хәзер инде укырга, тырышырга, шундый матур һава торышы, матур көн. Аллага шөкер, быел инде безнең мәктәпләребезгә 800-дән артыграк бала, 800 бала 1 класска бара. Бу инде бик зур сан азнакай өчен. Әле бу хәтле баланың 1 класска барганы юк иде. Безнең узган елны 720 иде, аңа хәтле 680 иде. Менә быел 1 класска 800 бала бара. Мен күрә инде без барлык балаларыбызны, 1 класска бара торган балаларыбызны чын күңелдән котлыйбыз. Исән-сау гына укысыннар, тырышып, 4-легә, 5-легә генә барыбызны да шатландырсыннар. Бигрәк тә инде әти-әниләрне, әби-бабайларны шатландырсыннар. Укытучыларыбызны тыңласыннар. Шулай чын патриот булып, азнакайны яратып, азнакай белән горурланып, исән-сау гына укырга язсын. Школа, знаешь, говорим без лукавства. И вновь за парты с друзьями сядем. Учебный год мы начинаем, не рекните тетради. Вот и лето пролетело, закружилась вновь листва. Во дворах вдруг опустела, снова в школе детвора. Мы за лето повзрослели, впечатлений набрались. Но пора за дело браться, и учебы начались, и снова школа. Месяц-два тому назад мы ходили в детский сад, много ели, много пели, очень вырасти хотели. Наконец сбылись мечты, впереди учеба, всюду яркие цветы, нынче день особый. Цымбакова Гузель Рамилевна, родитель учеников 1 А класса. На базе первой школы открылся 1 А класс, он у нас будет хоккейным классом. Руководство совместно с Ледовым дворцом приняло такое решение, и наши дети будут учиться на особенных условиях. Мы, родители, очень рады, мы, родители всех хоккеистов, собрались в один класс, и это, думаю, будет удобно для того, чтобы хоккеисты получали новые знания не только в школе, но и хорошо занимались в Ледовом дворце. На уроках не хихикать, стул туда-сюда не двигать. Клянемся? Клянемся! Педагогов уважать и соседу не мешать. Клянемся? Клянемся! Я вот сегодня привела свою доченьку, маленькую свою, в 1 класс. У меня 2 студента, они закончили тоже эту школу. Сейчас учится один старший в медицинском колледже, а младший учится в Альметьевском нефтяном техникуме. Как вам школа нравится? Школа очень нравится, да. Здесь хорошо, вообще, хорошие учителя, все прекрасно, уютно, тепло, прекрасно. Мне очень нравится. Мен Хаким Бадилбер. Менә 3нче сыйныфка келгәндә бүген 3нче сыйныфның беренчесе кызым быел укырга керде Казанга. 2нчесе 8нче класста укый. Менә бу 3нче сыйныфым. 4нчесе менә саклам 5нчесе була тагын Алла бирсә. Лаятса, исән сау шунда өйләр монда гына Аллага шөкер. Шуш якында садик тегәрләр менә. Аллага шөкер шунда исән сау укып чыгарга язсын шул. Хәерле көн.
хөрмәтле әти-әниләр, балалар, хөрмәтле коллегалар, укытучылар. Бүген инде Азнакай районында 23 мәктәпкә 799 бала беренче класска керә. Барлыгы безнең быел мәктәпләргә 7019 бала килде. Мин чын күңелемнән барлык әти-әниләрне, барлык балаларны шушындый матур беренче кыңгырау бәйрәме белән чын күңелемнән котлыйм. Барыгызга да иң мөһиме сәламәтлек. Балалар тырышып укысыннар, зур-зур уңышларга ирешсеннәр, зурдан-зур, биектән-биек бәйгеләргә лаек булсыннар. Быел профиль класслары ачтык. Һәрбер мәктәптә профиль класс ачтык. Менә бүген без беренче мәктәптә бәйрәмгә килдек. Монда инде без технологический профиль ачтык. 15 компьютер алып бирдек 10 класска. Менә шушы технологический профиль буенча. Һәм инде естественно-научный профиль ачтык 7 мәктәптә. Ул мәктәпләрдә инде безнең федеральная программа современной школы буенча точка роста проекты ачылды. 3 кабинетлары һәрбер мәктәптә ремонтланды һәм җиһазландырды. Һәм шулай ук 3 мәктәптә быел без пищеблоклар, столовыйларда ремонтладык. 17 миллионнан артык акча бюджеттан бирелде, республика бюджетыннан. Һәм инде 2 балалар бакчасын, 16 һәм 9 балалар бакчасын ремонтладык.